Easy һәм аның төркеме Уфада беренче зур музыкаль шоу показ 30-дан артык образлар булачак. Кайнар сәламнәр юлым, мин Туган тел телеканалының сер төпкә тапшыруының алып баручысы Роза Хайруллина. Дуслар, әйтергә кирәк, Уфа шәһәрендә үзе парикмахер мастеры буларак, үзе җырлар иҗат итеп, үзе аларны эксклюзив, креатив рәвештә сәхнәгә чыгарып, башкарган кешеләрнең беренчесе ул Илүзә Зарипова. Һәм аның инде менә беренче шоу программасы Уфа шәһәре Music Hall бинасында. Без әлбәттә сезгә сәхнә артындагы әзерлекләрне, сәхнәдәге барлык кызыклы мизгелләрне әзерләргә керешәбез. Безнең белән бергә булыгыз. Буларның барысы да бары тик Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруында. Oylarımda Bergemge de gerek түгел Dünyada sen barında Şatlıq hissi canım balqıp ata tağım Yoktur mindən bəxətli Şatlıq hissi canımda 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 Sen bulğanda yanımda Хөрмәтле тамашачылар, менә безнең сәхнәбез янәшәсенә иң якын урнашкан өстәл янына якынрак килик. Әле кунакларыбыз безнең монда матур тизелешеп утырганнар. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Сез Илүзәнең кемнәре буласыз? Якыннары, туганнары, дуслары? Авылдашлары, күршеләре, туганнары. Барыгыз да менә. Әйе. Димәк, сез монда Бурай районыннан килгән кунаклар, шулай бит? Әйе. Саумысыз, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, хәерле кич. Ничек сезнең кәефләрегез дулкынланасызмы? Менә бит инде сезнең кызыгызның беренче тапкыр шундый олы сәхнәләргә чыгып, шундый күп тамаша җыеп, оештырган, үзе оештырган тамашасы. Дулкынланабыз, кәефләр шәп. Кәеф шәп, нык шәп. Белүемчә бит инде сез дә Илүзәнең менә шушы костюмнар әзерлегендә бик зур көч салган кеше, шулай бит. Менә шул теге светодиодный әйберләрдән ясалган костюмнар, алар барысы да сезнең кулыгыз аркылы үткән эшләр. Булды әзрәк. Әзрәк кенә менә. Булыштык кызыбызга. Ә менә Илүзә менә тәүлекнең бит инде теләсә кайсы вакытында шалтыратып, менә миңа шундый идея килде, әйдәгез әле шуны эшлик дигәч, сездә менә нинди хисләр уяна ул? И Ходаем, бу тагы шалтыратты, нәрсә эшләргә туры килер микән инде, әллә инде менә сез аны ләззәтләнеп, әйе кызым, әйдә эшлибез дип кабул итәсезме? Вот. Именно шулай без аның башлангычларын поддерживать итәбез, дәртләндереп, үзебез дә дәртләнәбез, аңарга ярдәм итәргә тырышабыз. Менә бу безнең авылдашлар барсында кулы аша үткән бөтен менә шул ниләр алар. Менә эшләнгән пастижлар, чәчләр, бөтен ниләр, модельләр. Бүгенге костюмнарда, бүгенге образларда сезнең һәммәгезнең дә ниндер өлеше кергән, шулай бит, тырышлыгы, көче. Әлбәттә. Ә менә әйтегез әле, Илүзә менә бәләки чакта ниндирәк бала иде ул? Ничек итеп сез аны хәтерлисез? Олар менә улы кызым белән икесе концерт куялар безгә. Килгән кунакларга җырлап, төрле костюмнарга киенеп, олар теләсә куян костюмнар үзләре эшләп, әзерләп, әнисенең киемендә киеп, шунда минем дә киемнәрне киеп, шулай костюмнар әзерләп, концерт куялар безгә. Ә сез аның хәтерлисезме менә беренче тапкыр иҗат иткән җырын? Ул бит инде җырлар да иҗат итә безнең Илүзә. Безнең дип әйтәм инде мин, чөнки үзебез дә бик яратабыз Илүзәнең үзен, аның иҗатын. Беренче иҗат иткән җырын вакыт дип беләм инде мин, вакыт дигән җырын беләм. Бик ошады, барсына да ошады ул, безгә нык ошады. Бик мәгънәле җыр шундый. Язган дәфтәрләре бар икән, аларны без белмәгәнбез генә. Бу сезгә димәк аны күрсәтми идеме? Безгә күрсәтеп бетермәгән икән шул. Менә апасы белән икесенең секретлары булганларын. Рәфисә абый, без инде сезгә шушы кызыгызның тамашасында рәхәтләнеп, үзегезгә яхшы энергетика алып, утыруыгызны яллар итүегезне теләп калабыз.
Гөлнара ханым безнең Илүзәнең әнисе була. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Рәхмәт. Ничек нинди хисләр кичерәсез? Ой, мала иртән торгач та бүген волнение зур иде. Теге әзерләнү ягында теге үзеңдә әзерләргә кирәк, әзерләпме бер нәрсә дә эшләй алмыймын. Менә шундый булды хис. Но соңыннан үземне кулга алдым. Аллага шөкер килеп җиттек. Дәртебез белән теге нык итеп көтеп торабыз инде Илүзәнең выступать иткәнен. Дәрт биреп. Әйе, менә Илүзәнең бу юлны сайлавына сезнең башта күңелегездә каршылыклар тумадымы? Менә иҗат юлын шушы ничек әйтим инде парикмахер юлыннан китү елларын хәтерегезгә төшерсәгез, ничегрәк булды икән ул? Парикмахер юлына киткәндә, укырга 9-дан чыгып китәм дигәч, без против идек башта. Шушы һөнәрне алып укып чыгарга. Башта документ турында, документ вроде укып чыксын дигән идек. Ул үзенеңчә үз юлын тапты. Үзем шунда барам, керәм, укыйм дип үзенең целен сразу алдына куеп, шуны укып чыгып, Аллага шөкер, кеше булды. Бер вакытта да каршы килмәдек. Гел теге нитеп тордык, дәртләндереп инде, көч биреп, булышып, без бик риза. Рәхмәт. Менә без инде Илүзәнең Баязит Бикбай урамында урнашкан салонына баргач, һәр вакыт аны шундый ачык йөзе, энергиялы, креатив мастер буларак беләбез, әйме? Сәхнәгә чыкса да ул үзенчәлекле, ул шундый барлык күңелен биреп әзерләнә һәрбер номерына. Безнең өчен Илүзә шундый менә, әйме, әйтеп киткәнчә. Менә өйгә кайткач сезгә бурайга бит, нинди ул? Гади Илүзә иде, ниндирәк икән ул? Нәрсәләр эшләшергә булыша ул? Нәрсәләр турында сез гомумән сөйләшергә яратасыз? Нәрсәләр эшлисез бергәләшеп? Илүзә кайткач өйдә, балалар кайткач, барысы да инде менә Илүзә генә түгел, бөтен кызларыбыз. Кайткач өйдә бәйрәм инде безнең зур. Һәр вакытта өстәл кырына килеп җыелабыз, сөйләшәбез барыбыз да. Без 3 сагать сөйләшеп утырганбыз өстәл янында. Шулай чәй. Нәрсә дип әйтим? Өйдә простой кеше инде, былай да простая ул үзен бик өйдә иркен тота инде, теге рахат аңа өйгә кайткач хәл алып, теге дәрт алып китәм ди инде ул ауга кайткач ял итеп, шулай өйдә һәр эшкә булыша, бөтен эшнекә дә оста, күз тимәсен. Илүзәнең бер туган апасы Гүзәл. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Гүзәл, менә синең өчен Илүзә нинди сеңел ул? Илүзә белән бәләкәй чактан ук бик дус булып үстек. Без икәү үстек. Бергә эшләп, авыл кызлары инде без. Мин аны бик очень близко знаю. Можно сказать, нык целеустремленная, бөтен куйган максатларын ирешә. И чыгып киткәндә, конечно, кыен булып калган иде. Потому что мин 11-не тутырып, 11-дәгә калдым мин. Безнең ара 1,5 яшь ярым. Кыен булып калды. Бер елдан соң үзем дә эшләп киттем мин уже Казанда. Илүзә бик тырышып, менә шул достигла своей цели. Падения были и взлеты, так вот, но все равно она добилась. Сейчас вот, как сказать, нәрсә әйтергә инде. Без аны нык уважаем и гордимся, вот безнең семья очень гордится ею. Менә ул сиңа сеңел буларак, син анардан менә нинди сыйфатларга өйрәнәсең килә? Менә Илүзә кебек шундый булсам ярар, менә Илүзәдә кебек миндә дә шушындый сыйфат булсын дип, шулай уйланып утырганың бармы? Илүзә, у нее своя энергетика, ул шундый кеше. Конечно, аңардан уже аласың, үрнәк аласың. Барсына да бик үрнәкле кеше булып тора. Гөлнара ханым, сезгә дәшә, менә 3 кыз. Алай 3 кыз. Өчесе дә эш төрледер, шулай бит. Гадәттә менә 3 малай булса гаиләдә, я булмаса 3 кыз булса, алар менә шул тиклем төрле булалар. Сезнең гаиләдә дә шулаймы, кызлар? Өчесе дә 3 төрле. 100-гә ошаганнар алар. Өчесе дә 3 төрле, өчесе дә матур җырлайлар. Димәк, сезнең гаиләдә сез үзегез дә җырлыйсыздыр? Җырлайм. Менә кемнән килә икән безнең Илүзәгә талант? Җырлай иҗат итәсезме? Юк, иҗат итмәйм, үзем җырлыйм сәхнәдә. Менә кызларым, менә Гүзәлем дә җырлай минем, Гөлназым да җырлай, Илүзәгә сүз дә юк. Һәм холыклары буенча да өчесе дә 3 төр. Кайсы белән җиңелрәк?
Өчесенең дә өч төрле холык, өчесенең дә җаен табып була. Шулай эш кызыбызда барсы да җиңел. Аллага шөкер. Рәхмәт. Илүзәнең репертуарыннан бүгенге көндә сезнең күңелегезгә иң якын, иң ошаган җыр кайсы җыр? Алга дигән җыры. Менә алга дигән җыры нык нитә мине. Алга барырга, алга карап яшәргә кирәк. Бер вакытта да артка карамаска. Менә шул үзенең достижение, үскән, үрләргә үскәннәренә менә шул риза булып, ишә шулай менә Ходаем көч биреп үсергә язсын. Без аның өчен нык шатбыз. Аллага шөкер. Дуслар, сәхнә артына без сәяхәтне башладык. Хәерле кичләр, кызлар, карагыз әле монда берсеннән берсе зауыклы, матур, шибәр кызлар, нинди образлар. Хәерле кичләр, сезгә исемегез? Исемсез Зиле. Зиле, синең үзеңнең күлмәгең шундый чагы кызыл төстә, ул башыңдагы бизәлешләр. Моны сиңа Илүзә үзе тәкъдим иткәндер инде, шулай бит? Әйе. Рус телендә әйткәндә элегантность инде, тагын нәрсә дип әйтәләм. Образлары төрлеләр, барсы да матур. Һәм ул аларны үзе үз куллары белән эшләп утырган бит инде, шулай бит? Әйе, ул төннәр буе утырды, аларны эшләп, историяларны карап, аны күзәтеп, шулай тордык. Авырмы бу баш киемнәре? Нык авыр. Гомумән сез Илүзәнең кеме буласыз? Без бер районнан бәләкәй чактан ук бергә волейбол уйнап, бер сценада йырлап, биеп йөрдек. Илүзә сезнең өчен кеше буларак нинди кеше ул? Ул нык саф күңелле, ачык кеше. Аң белән утырып төрле әйбер турында сөйләнеп була. Ул нык талантливый кеше дигән инде. Тырыш кеше, уңган, шибәр нык. Дуслар, Илүзәнең образлары әзер. Менә инде алар хәзер сәхнәгә берничә минуттан чыгачаклар. Әйдәгез без аларны инде гримеркадан сәхнәгә озатабыз. Без Мисс Башкортстан исеме астында эшләгән модельләр агентлыгы Илүзә менән инде берничә ел рәттән бергәләшеп матурлап эшләйбез. Һәм ул безне үзенең беренче музыкаль шоу показына сакыруына без бик шатбыз. Һәм уны котлайбыз ошондай зур күркәм сагу сыгышы менән. Илүзә, сиңа да инде хәерле кичләр телибез, уңышлар телибез. 5 минут калды буга инде кичәң башлануга. Нинди хисләр кичерәсең? Волнение бар дип әйтәм, потому что шул хәтле кешеләр җыелды. Әле карыйбыз, кешеләр дә бик күп. Шуңа Аллага шөкер, делаем то, что Уфада беренче тапкыр булган шоу показны эшләрбез әле күрсәтербез дип торабыз. Шуңарга инде әле коридор буйлап модельләр, коридор буйлап биючеләр, җырчылар, шуңарга барсына да уңышлар теләйсем килә. Һәм инде минем зур командама зур рәхмәт әйтәсем килә. Кичтән тагы күрешербез, ә хәзер киттек. Бер генә сорауга җавап бирә Илүзә, менә шушы шоуны әзерләргә күпме вакыт кирәк булды? Июньнән башлап әзерләнәбез инде, 1 ел була. Скоро 10 айдан артык хәзер әзерләнәбез. Шуңарга
Күрерсез үзегез. Вот. Алла бирсә, барсы да алда, дуслар. Телеэкраннар яныннан китмәгез, безнең белән бергә калыгыз. А скажите, пожалуйста, почему вы в масках? Это такой, не знаю, секрет нашего танца, да, девушки-загадки. А танец вы с Илюзой вместе создавали, да? Да, вместе все. У нас есть тренер и наша Илюза. Азалия, скажите, пожалуйста, а вот как вот вам работается с Илюзой? Она же очень такая творческая, прям вот супер креативная, так скажем. Блин, даже не знаю, что ответить на самом деле. Но она креативная, мне нравится воплощать ее идеи в жизнь. Вот поэтому... А вот много возникает таких вот спорных моментов? Она вот, например, так хочет, а вы вот не хотите так. Ну, иногда, да, очень даже бывает, но обычно Илюза берет верх, потому что она хочет сделать всегда круто и на высшем уровне. А я так пытаюсь, может быть, чуть так сделаем, мне все равно Илюза говорит, что так будет лучше и так действительно лучше. А скажите, пожалуйста, сколько времени проходит для того, чтобы вот создать один танец под ее песню, да? Вот сколько времени уходит на это? Ну, в районе недели точно под одну песню уходит время. Сколько часов репетиции? По 2 часа уходит. Каждый день, да? Нет, не каждый день, 3 раза в неделю по 2 часа встречаемся и делаем один номер танец. А костюмы вы тоже вместе придумываете, да? Костюмы, да, вместе мы садимся, обсуждаем, придумываем костюмы. Мы ей хотим пожелать удачи в будущем, потому что она начала продвигаться, и самое главное, чтобы у нее все в жизни дальше получалось. Вот. Спасибо. Ну, хочется здоровья пожелать, чтобы она дальше продвигала все. Она очень такая личность интересная, и ее идеи, они очень классные, действительно. И добра и счастья. Да, я тоже хочу присоединиться, чтобы у нее все пошло в гору, потому что она так начала, я думаю, у нее все получится. И, конечно, хочется, чтобы сегодняшнее шоу прошло на ура. Илюзияның шоу программасында катнашучыларның тагы да берсе, менә безнең егетләребез басып тора. Хәерле кичләр. Сез Илюзияны күптәннән беләсезме? Иҗаты белән күптәннән танышсызмы? Без Илюзияны әз белһәк тә күп белгән һәммәгәрәк килеп сыга инде ярты ел беләбез. Без РУ исемле төркем, бию төркеме. Команда современной хореографии РУ. С Илюзой мы знакомы, познакомились точнее недавно, но как будто уже знакомы несколько лет. И нам очень нравится ее творчество, и мы очень рады будем выступить у нее сегодня на шоу. Вот. Hissi canda, ümitsizlikке birilme, bulmay bilme bir kaşında. Alma, uyanmaksak barda, alma, güç barında, alma, dilekler barda, aldık müziğe bulur. Alma, uyanmaksak barda, alma, güç barında, alma, dilekler barda. Дуслар, гадәттәгечә шоу программалар, алар әлбәттә спонсорларсыз булмый инде. Илюзияны дә куәтләргә аның якын дуслары, спонсорлары килеп җиткәннәр. Илюзиягә килгәндә, сез Илюзияны үзегез эзләп таптыгызмы? Илюзия үзе сезгә чыктымы? Ну, с Илюзей мы очень тесно сотрудничаем, как бы она любит очень наш бренд Альфа Парф, и так как она является безумно креативным парикмахером, естественно, мы с ней просто дружим. И часто встречаемся на вот таких мероприятиях. И очень рады, что она нас позвала. Какие вот черты характера Илюзы вам больше нравятся? Эльвирочка.
Она очень открытый человек, очень душевный, всегда старается помочь. Очень хороший мастер, креативный. Очень душевный человек. А менә аның җырлавы, гомумән җырлары сезгә ошыймы? И мне очень нравится, что она поддерживает все-таки наш язык, башкирский, татарский, что она выступает именно и поет именно по нашему родному языку. Потому что сейчас молодежь все-таки, пореже как бы общаются на этом языке, и мне это очень радостно. И у нее это хорошо получается. Илюза, мы тебя любим. Илюза, менә шоу программаның бик шагу номерлары белән шәп бара. Үзең ничек хис итәсең инде бу мизгелләрдә, үзең кайфлар ничек? Үзем другой пространствода йөргән кебек вообще. Теге менә нәрсә уйлаган башта гына булган бөтен уйлар, идеялар шулай әле дөнья күрә башлагач, минем өчен әйтеп теге нәрсә була әле масло по душе дигән кебек. Бигрәк мин үзем считаю, что все-таки кайфовать итәргә тиештер димәк кеше үзенең эшләреннән энергия алган. Менә мин әле карыйм, миергә үземә ошагач, это самое главное. Шәп бара, Аллага шөкер. Шуңа әле продолжаем. Үзем уйлап та чыгармаганнар бар. Иногда теге каяндыр менә әле бу нине США-дан чак кайтарттык бу киемне. Бу США-дан, Америка якларынан кайткан костюм. Менә инде азгына перешили, потому что теге тотып карамагач, безнең бит татарларда шулай тотып карамасаң, значит, сияргә ярамаска может. Анда да бары ниндидер икенче сулыш кертәсе килә. Татарларга да аңламаганнар да бардыр. Инде бүгенге көндә минем костюмнарны, минем образларны һәм инде вообще бөтен концертны икенче форматта итеп күрсәтәсе килгән иде. Шуңа без килеп чыккандыр дип уйлыйм. Миңа әлеге моментта бик ошый, мин энергия белән җыйнам. сегодняшний день постиженные изделия не потеряли своей актуальности. С помощью накладок, шиньонов и бриков можно без труда за короткое время преобразиться и достичь нужного образа. Разные типы накладок и шиньонов, изготовленных из натуральных или синтетических волос, имитирующих Менә шоу тамамланды, дуслар, һәм инде гадәттәгечә без халыкның фикерен беләбез. Сезгә ничек ошадымы бүгенге Илюзәнең бу шоу программасы? Бик ошады. Молодец, Илюзә, супер! Мондай шоуда беренче тапкыр, шуңа күрә минем күз алдымда ул әзерләнде. Мин күрдем аның әзерләнгәнен. Бик шатмын шул хәтлек. Мин
ну, дұрысырақ айтқанда, даже не ожидала, что будет так классно. Зор рахмет Илюзаға и командасына. Пусть процветают, пусть радуют нас. Еще огромных успехов, дальнейших успехов. Удачи, конечно же. Ну и всего самого хочется, семейного счастья тоже хочется пожелать ей. Siz Илюза белән кашан таныштыгыз? Кашан бергә эшли башладыгыз? Шуны турында сөйләп китсәгез иде. Без Илюза менән бер ярты ел элек танышкайнык, ул миңа мөрәҗәгать иткәне, әйдә Батыр һезнең команда менән клип төшерәйек дип. Һәм без янымда дигән ярына клип төшердек. Бик матур, бик кызыклы, заманса клип сыкты дип уйлыйм. Һәм Илюза вис образларын үзе уйлап сыгарды. Һәм шуңа мин Илюза менән бик хукланам, бик шул хәтлем эшлекле, шул хәтлем талантлы, кызыкай, хатын-кыз һәм әлбиттә Илюза менән Илюза ошо концертты оештырганга мин бик шатмын һәм уга зур хөрмәт әйткем килә. Бик матур концерт һәм без дә бунда сит калманык. Без Илюза менән ошо бүтә булган экранда видеолар буенча эшләп ултырдык, беренче тапкыр күрештек. Анимация яктан, логотип яктан ниндәй булырга тиеш һәм әлбиттә матур клип сыкты дип уйлыймдыр. Алаберһә Илюза менән тагыла бернисә клип төшерүбез дип ышанам. Үҙелә әйдә тизрәк төшерәбез дип әйтә инде Илюза. Шуңа Илюзага уңышлар теләйм. Ул бик талантлы кызыкай һәм безгә лә уңышлар теләйм. Şadlıq hissi canımda, canımda, canımda. Sen olmanda yanımda, yanımda, yanımda. Aşkından gel kurerge, dik sin gene күңелдә. Мәңге шулай яшәшем, йөрәгемнең түрендә. Шатлык хисе җаным балкып ата, таңым юктыр миннән бәхетле. Шатлык хисе җанымда, җанымда, җанымда. Син булганда янымда, янымда, янымда. Шулай ук Изинең тамашасында кунаклар арасында безнең Айгөл Габдуллина да бар. Айгөл, хәерле кичләр менән тамаша тамамланды. Нинди хисләр кичереп утырасың син? Ой, бүген шундый матур бәйрәм булды, шундый матур тамаша булды. Уфада беренче тапкыр. Шуның белән дә бу зауклы, миңа калса, шуның белән дә ул кызыклы безнең тамашачылар өчен. Мин бу бәйрәмгә килмичә беренчектә булдыра алмадым, чөнки Илюза Изи минем дустым, бөтен тамашачыларыбыз беләдер, концертларда, күп кенә тапшыруларда, әгәр дә инде шундый үзенчәлекле прическалар күрсәләр, алар барсы да Изи кулы белән эшләнгәннәр. Шуңа күрә бүгенге бәйрәмгә килеп, аны котламыйча беренчектә булдыра алмадым һәм бик шатмын аның шушындый беренче уңышлы тамашасы белән.
Ойгөл, сен ничек уйлыйсың, киләчәктә Илүзәгә мондый тамашаларны оештырырга кирәкме? Гомумән, безнең татар башкорт халкына бу ничек булды икән? Күпләргә бу яңалык, күпләргә бу аңлашылып та бетми дисәк тә була. Син киләчәген ничек күрәсең бу шоуның? Миңа калса монда барсы да аңлашыла. Киресенчә барсы да аңлашыла. Тамашачылар монда бит аны белгән, аны аңлаган, аны күрәсе килгән тамашачы җыелган. Шуңа күрә кирәк, әлбәттә кирәк мондай тамашалар эшләү. Илүзәгә миңа калса ул аның ел сайын кабатлана торган тамашасы булыр дип уйлыйм мин. Менә шундый зур залларда, бәлки башка залларда эшли башлар, концерт формасында алга таба. Мин бер нәрсәдән генә куркам. Мондай талантлы кыз, Илүзә кебек, Изи кебек талантлы кыз, миңа калса 1-2 елдан Уфадан китәчәк ул. Мәскәү, Парижлар һәм Нью-Йорклар миңа калса аны көтә. Чөнки мин шуңардан куркам. Ул китсә безгә прическаларны кем ясар, сәхнәдән дә шулай дип әйттем бит. Шуңа күрә мин Илүзәгә бары тик уңышлар күрәм, телим. Аның киләчәген шундый зур биек җирләрдә күрәм. Чөнки ул уникаль кеше. Ул ниндидер феномен дисәк тә була. Уникаль кыз, чөнки беренчедән аның куллары алтын, менә шундый шедеврлар тудыра. Икенчедән ул бик матур тавышлы җырчы дип әйтергә кирәк. Үзенчәлекле, эстрадада бит әле кабатланмаган җырчы ул. Менә үзенчәлекле бердән-бер Илүзә. Шуңа күрә ул күп кырлы талант, ике яклы талант дисәк дөресрәк булыр. Ул җырчы да шул ук вакытта ул менә шундый үз эшенең остасы. Теге татарча безнең тамашачыларыбызга аңлашырлык итеп әйтсәк, ул шундый зәвыклы парикмахер. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Егетләр, хәерле кичләр. Сезгә инде әлбәттә шундый сорау биреп китәсе килә. Менә бит Easy Beauty'ның шоу программасы тәмамланды. Гомумән сездә нинди эмоциялар, нәрсә җитмәде бу программага? Нинди кичерешләр сездә гомумән? Без мондый проектта беренче тапкыр күрәбез. Беренче карашка ул бик шундый грандиоз шоу булып чыкты. Нәрсә җитмәде дип әйтмәсем, бар нәрсә дә җитте, чөнки бу Уфада беренче тапкыр, тәүге тапкыр оештырыла. Без инде Илүзәгә телибез уңышлар һәм зур-зур уңышлар, бар нәрсә дә уңышлы булсын һәм алга үзенең җырындагыча алга. Бик яхшы булды. Җитмәү дигәннән берәйбер җитмәде. Халыкка әз генә урын җитмәде. Шул барысы калганы бик шәп, креатив. Беренче тапкыр шундый показда без бүген андый показлар живой күргән юк. Рәхмәт Илүзәгә, безнең Уфа һәм Башкортстан тамашачысын бер яңа шундый сулыш кертеп, үзенең иҗадын, үзенең талантын күрсәткән өчен молодец, алга атларга телим. Хөрмәтле дуслар, шулай ук тамашачылар арасында безнең Нур театрының актрисасы Эльвира Бегалиева да утыра. Хәерле кичләр сиңа, Эльвира. Хәерле кичләр, саумысыз? Син инде Илүзәнең иҗатын кашаннан бирле күзәтеп киләсең? Мен инде ел ярым тирәсе танышмын Илүзәнең белән, творчествосы белән дисәм дөрес булыр. Беренче тапкыр мин аңарга килдем. Чәч биятырга, шушы Бикбай 22 йортына килеп эләктем. Чәчемне бик әйбәт буягач, мин керү белән аның салон красотында күрдем кубоклар, дипломлар, алар барысы да балкып торадыр. Безне каршы алып утыручы администраторлар, алар барысы да шулкадәр менә миңа яхшы ниләр бүләк итте. Кайфләр дим микән. Шулкадәр рәхәтләнеп мин утырдым. Һәм дә инде аның эшен күргәннән соң, аның белән танышканнан соң якыннан миңа бик нык кеше эләтә дә ошады. Мастер буларак та бик ошады. Шул ел ярым бит мин аңарга гына йөрим хәзер, Аллага шөкер. Бик шәп, талантлы мастер. Җырчы буларак ул сиңа ничек ошый? Җырчы буларак мин аны яңа гына белдем. Яңа гына Instagram тарафларыннан, контакт тарафларыннан инде хәзер юк күп социаль сетьләрдә утырабыз. Аллага шөкер, беренче тапкыр күргәч, клибын күргәч, мин Илүзә оказывается тагын җырлый да икән дип уйладым бит инде. Илүзәгә алкышлар, молодец. Иҗади уңышлар. Шулай менә дәвам итсен. Гаилә бәхете дә һәм шул үзенең направлениесе буенча тик уңышлар.
Жалил, син дә бүген Илюзаның шундый шоу программасында кунак булып утырдың, тамашачы буларак аймы. Нинди эмоциялар кичердең син менә шушы шоу программаны карап утырганда? Ну, эмоциялар необычный, шундый шоу показ бит инде бер юлы җыр белән барды, биюләр белән. Ну, барысы да миңа охшады. Изи молодец, изи респект, бик тырыш, бик шәп кыз инде. Без аңа күптән танышбыз. Молодец, аңа инде уңышлар, киләчәктә дә Алла бирсә аңа Уфада гына түгел, калган шәһәрләрдә дә эшләргә шундый показларны. Москва, Нью-Йорк. Изи, син крутая, молодец. Прекрасной девушки, безумно талантливой, нашей прекрасной Изи. Под ваши аплодисменты, друзья, Изи, тебе слово. Когда у меня родилась вот эта идея сделать большой шоу-показ в Уфе, я хотела... У меня появился страх. Я каждый раз, когда делала, думала, надо ли, наши поймут. И у меня вот этот страх улетучился, когда мои родители, мои родные всегда со мной рядом. Хочу поблагодарить. Я вас очень люблю. Сегодня, да? Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Илюза, аның әнисе Гөлнара ханым, һәм инде Илюзаның бер туганнары Гөлназ һәм Гүзәл. Менә инде шоу тамамланды, дуслар, әймен. Һәм инде шундый сораулар биреп китәсе килә. Бер туганнарга кагылган сораулар. Ничек ул Илюза менә туган буларак ниндирәк кеше ул сезгә? Нинди якларың сезгә ошый, нинди яклары ошап бетми? Үз алдында әйтеп китегез әле. Әйдәгез әле. Илюза инде ул бәләкәй чактан шундый шук кеше булып үсте. И мин аңардан гел үзем үрнәк алам. Такая целеустремленная. Все, что она поставит, вот цель поставит, она всего добьется. Такой человек она. Очень позитивная. Солнышко, можно сказать, греет своим теплом всегда. И барсы да аны ярата инде, менә шундый солнечный человек. Я бы так сказала. Апа буларак Илюза, нинди аның сыйфатларын үрнәк итеп куясың? Минем апа самый яраткан апаларым инде менә икесе. Мин аларны итеп яратам. Илюза апа менә самый ягымлы, самый менә теге добрый инде менә. Бәләкәй чактан ул чәч белән шөгыльләнә иде инде. Бөтен курчакларның чәчләрен кисеп бетерә иде. Шулай менә үскәч тә шундый профессия сайлап, кешеләрне матурлай. Миңа аның целеустремленности бик нык ошый инде, мин аңардан үрнәк алам. Рәхмәт. Ә сез үзегез дә аның юлын сайламадыгызмы үз тормышыгызда? Бәлки сез дә ниндир матурлык илендә үзегезнең юлларын сайлагансыздыр. Мин үзем Казанда инде укып бетердем. Хәзер эшләп йөриммен фитнес индустрияда. Мин фитнес инструктор булып эшлим һәм аппаратура по коррекции фигуры. Вот. Шулай фитнес, матурлык, да, тоже матурлык. Матурлык иле инде. Ә сез? Мин быел беренче курста модельер нәйлә кирдем, профессиясына. Барыбыз да матурлыкка укыйбыз инде шулай. Менә шушы матурлардан матур, талантлардан талантлы, акыллылардан акыллы шибәр кызларны үстергән Гөлнара ханым. Сезгә дә якынрак киләсе килә. Гөлнара ханым, 3 кыз үстерү ничек ул? Хисләрегез белән бүлешеп китегез әле. 3 кыз үстерү бик бәхетлеләргә генә биреләдер димәм мин үземчә. Ул 3 кыз үстерү менә мин иң бәхетле, иң бай кешемендер димәм. Менә Аллага шөкер, 3 кызыбыз да кеше булдылар, безне горурландырып, шулай башны өскә югары күтәреп йөрерлек иттеләр. Без нык шатбыз, нык яратабыз аларның өчесен дә, Аллага шөкер. Ә менә бәләкәй чагында Илюза үзенең калган туганнарыннан нинди сыйфатлары, нинди үзенең хәлләре, хәрәкәтләре белән аерылып тора иде? Илюза я шул әлеге баягы шул чәчендә аның менә һәрбер менә кыз әйтмешләй курчакларның чәчләрендә кисәдер, анда этләрнең чәчләрендә кисәдер. Аннан киресе менә һәрбер менә аның бәләкәйдән бөтен кешене җыеп,
нендейдер концерт оештыруга, нендейдер анда мәҗлес кебек ниләр, ашарга да әзерләйләр, ресторан кебек әзерләп чакыралар, су буенда шулай итеп әзерләп, һәрберсен чакырып номерлар белән безне чакырып, безне кунакка чакыралар су буена. Менә шундый ниләре бар, анда су буенда өйләр төзиләр, менә шундый ниләре бар инде. Иллюзияның быдымкаларында, иллюзиясез уйнарга чыкмыйлар инде. Бөтен дуслары килеп чакырып алгач кына уйнарга китәләр янына. Менә шулай. Димәк, Илюзә бала чактан шундый ашык йөзле, киң күңелле һәм кешеләрне ярата торган кеше булып үскән инде. Әйе. И вот команда наша с Бурайского района, которые даже, вы знаете, они тоже причастны в этом. Они тоже ночами с нами помогали вот эти пустяжи, потому что уже под конец, когда мы не успеваем, даже Бураева подключилась. Я вас очень сильно люблю и хочу сказать большое спасибо всей моей команде. Это команда Easy Beauty Studio. Очень большое спасибо, то, что поддержали, то, что вот так вот они всегда со мной. Менә минем янәшәмдәге өстәл артында Easy Beauty салонында эшләгән кызлар, Илюзәнең коллегалары һәм шулай ук бу шоу программаны оештыруда һәм аны үткәрүдә зур өлеш керткән кызлар, Илюзәнең дуслары дип әйтәм. Сәлам кызлар, хәерле кичләр сезгә. Бик күп әзерләндегез инде, без аны социаль челтәрләрдә дә күзәтеп бардык, Илюзәгә һәрвакыт ярдәм иттегез, эзләштегез, табыштыгыз. Гомумән бүгенге шоу белән сез үзегез канәгатьме? Әйе, канәгать. Бигрәк шәп булды бу шоу безнең. Шулай. Сез кызлар әйтергә кирәк бит инде менә эштә дә, салонда да гүл бергә шулай дус матур яшисез, әйме? Илюзәнең менә шәхсән тормышында да шулай һәрвакыт ярдәм итәсез. Гомумән Илюзә белән эшләү ничек сезнең өчен? Ник рәхәт, аның белән всегда весело. Илюзә белән безгә нык җайлы инде. Ул менә шундый кеше, шәп кеше инде ул Илюзә. Без менә эшкә кергәндә, аның кырына менә безгә нык җайлы булды инде. Аның идеялары нык шәп. Безгә сразу менә безнең идея бар дигәч, ул әйдәгез, менә без сезне тоже поддерживать итәбез. Шулай инде. Менә эшкә кергәндә дигәннән, әйме, гомумән Илюзәгә эшкә урнашу кыенмы, авырмы? Ул менә кайсы яклап сыный, нинди биремнәр бирә сезгә? Беләсезме, ул менә ничектер менә шулай килдек дәйме, менә даже вот с первого взгляда можно әйтергә, менә үзебезнең кеше сразу аңлашыла. То есть энергетически шулай. Сезнең эшләгән эшләрегезгә ул ниндидер үзенең тәкъдимнәрен кертәме? Критика ясыймы сезнең эшләгән эшләрегезгә? Нинди киңәшләр бирә ул? Дөрес әйткәндә, шундый критика аның юк безнең. Безнең эшләгән эшләргә критика юк. Ул безне гел поддерживать итә. Бераз сорау булса, без аңардан сорыйбыз. То есть ул менә ничек развивать күрсәтә работам. Это все замечания по теме. Критика не грубая, это именно чтобы было лучше, чтобы стало лучше, чтобы было эффектнее, чтобы образ смотрелся как образ законченный. Она что-то придумывает, мы что-то добавим, и третий что-то скажут, и, не знаю, клиент зайдет, скажет, ой, а это классный цвет, и вот так вот срабатывает все, и появляется новая идея, новый образ. Шоуга әзерләгәндә без менә җәйдән уже әзерләнәбез. Менә ул каждый идея, менә с каждым днем безгә башка килеп керә дә, шуны без как бы реализовать итәбез инде. Кызлар, менә әйтегез әле, сез салонда шулай бердәм тату эшлибез дисез, әйме? Менә эшләгәндә сез ниндидер гаилә темаларына, үзегезнең шәхси сорауларга кагылышлы темаларны сөйләшәсезме, киңәшләр бер-берегезгә бирешәсезме? У нас в салоне не только рабочая обстановка, но и дружеская, семейная по-своему. Приходишь на работу, чувствуется, как будто это твой второй дом, твоя вторая семья. Это спасибо Илюзе, она создала в первую очередь, нашу команду собрала. И мы очень рады работать вместе, мы очень любим друг друга и держимся друг за друга. Мы реально стали как маленькая семья. И все мы очень близко общаемся не только на рабочие темы, но и на личные темы. Можно спокойно попросить совет друг у друга. И хочу поблагодарить всех тех, кто в зале сегодня. То, что пришли, не пожалели свое время. Не знаю, куда вы идете, потому что это не концерт, а именно шоу, показ.
Большое вам спасибо, низкий вам поклон всем. Я думаю, это у нас еще только начало. Я очень благодарна всем. И я думаю, мы еще соберемся в Алла-Верса. Спасибо всем большое. Спасибо. Спасибо большое, Низи, за это прекрасное чудо, которое мы сегодня видели. Еще раз полный аплодисмент всем участникам. Егетләргә алып барышларга шундый сорау бирәсе килә. Гомумән менә Илюзәнең шушы шоу программасына әзерләнгәндә, сценарий язганда нинди каршылыклар килеп чыкты, нинди мәсьәләләрне чишергә туры килде. Гомумән Илюзә белән эшләү аларга ничек булды икән? С Элизой так получилось, что я ее знал лично до этого, но я знал ее заочно, если не был знаком, а познакомились через общую знакомую, которая вот пригласила провести мероприятие, вот мы с ней познакомились, собственно говоря. Но такое ощущение, как будто мы ее вот уже лет 20 знаем. Такая она. Познакомились, да, собственно, недавно, но при написании сценария вообще не возникло никаких проблем. Как-то так все, знаете, без сучка и задоринки, как говорится, все пошло. Очень хорошо, очень ровно. В принципе, понимали друг друга с полуслова, наверное, от того, что в конечном итоге все стороны желали видеть одно – качественное шоу. Собственно, к этому мы шли. Собственно, получилось то, что получилось. Мне кажется, мы вполне справились с этой задачей. Дело в том, что в принципе таких мероприятий в Республике Башкортостан еще не было, поэтому оно в своем роде оригинальное и единичное, поэтому таких конкретно мероприятий не было, были лишь похожие, но вот знаете, сейчас мы можем отнести в графу оригинальных мероприятий еще и музыкальный шоу-показ от Easy Beauty Studio. А как вы видите будущее вот таких вот шоу от Easy Beauty? Ну блин, это очень круто. Я думаю, она такая девушка безумно талантливая. Я думаю, у нее хватит креатива еще придумать что-то еще наворотить, что-то туда добавить. Я думаю, в будущем она снимет огромный большой зал, будет городской дворец культуры, и там уже будет совсем иная программа. Но вообще, я думаю, хочу просто пожелать ей и такому проекту просто процветания. Пускай у нее все у нее получается, все у нее круто получается, поэтому все будет круто, этот проект обязательно будет расти и развиваться. Дело в том, что такая тенденция, все к нам приходит из Москвы и Питера, а тут, можно сказать, все как-то в одно время произошло, то есть был шоу-показ музыкальный и в Питере, и в Москве, и вот добрался до Уфы почти без опозданий, поэтому это очень здорово, это огромный плюс нашему региону. Илюза, ты классная. Солнышко, мөхәббәтем, моторым, тазалык, байлык, бәхеткә, шатлыкка, исәнлеккә, саулыкта. Сез Илюзәне беләсезме? Әллә инде бүген генә килеп Илюзәнең иҗаты һәм үзе белән якынрак таныштыгызмы? Мин Илюзәне турында ишеткәнем бар, әлбиттә, барганым юк. Әлбиттә, без шу Илюзә менән социаль селтәрендә генә күрешкәнебез бар, һөйләшеп аралашканым бар. Шуңа күрә мин шул шоу, Easy шоу була дигәнгә килеп карарга бик хыялым булды. Чөнки үзем Физик Аскаров ансамбльдән биюсе, мин яраттым шундайрак кызыклы, үзенчәлекле булган шоуларда. Чөнки безнең Өфе каласында башкорт татар эстрадасында ул етешмәй. Шуңа күрә мин шул шоуды карарга килдем инде бүген. Сын мәгънәсендә әйткәндә, был бик янлыклы һәм дөрес эшләгән ул кыз. Чөнки хәзерге вакытта булган тамашачыларны без шул шоу менән генә кызыксындырырга тиешбез инде. Әлбиттә, охшаным һәм шунда тулы кайфтар менән, матур хәрәкәтләр менән яңа уйларга үсәргә, үземә яңа уйлар алып кайттым инде. Әйтһәм дә була инде. Ә җырчы буларак ничек ул сезгә? Йырдары ла бик яхшы, чөнки менә бернисә йырдарын менә яңа селтәргә халгас интернетында бик күптән тыңлайм инде, чөнки әйтәм бит инде, яңа гына йырсы, яңа уның үзенчәлекле форматта йырлаганга мин бик шатмын. Чөнки әйтәм бит инде, бөтәһлә бер эш булһа миңа охшамай, ул үзенчәлекле бер изюминка тапканга мин бик шатмын. Зайнетдин, хәерле кичләр, син инде бүген чыгыш та ясадың, тамашачы булып та утырдың. Гомумән бүгенге эмоцияларың белән безнең белән дә бүлешеп кит әле. Сын күңелдән бик шәп тамаша булды. Мин инде Easy мине сакыргас, мин үзем Европала идем, ләкин шылтыраттылар бит Зайнетдин, минең концертым була, минең инде шундай зур шоу буласак, килде бит һәң шәп булырын дип мин сын күңелдән килдем. Сыгыша ханым, чөнки бик оригиналь проект. Миңа бик охшай, шундай оригинальный идеялар, төрле костюмдар, үзенчәлекле йырдар һәм дә гомумән әйткәндә, уның эшләгән эшләре бик
кызыклы дип уйлайм. Шуңа күрә мин дә соң белән килеп үзенең концертына катнаштым. Әйтергә кирәк, иллюзиянең социаль челтәрләрдә концертларыннан өзек, клипларынан өзекләрен куйганнан соң күп кенә халыкның күңелендә нишләптер критика туа. Син ничек уйлыйсың бу критика турында? Мин уйлайм, ул критикага карамаслык кирәк дип уйлайм, чөнки һәрбер яңа нимә килеп сыкканнан соң һәр кешенең үз фикере була бит инде. Һәр кеше үзенчә уйлай. Шуңа күрә критика булырга тиеш. Әлбәттә, критика карамаенса, яңа үрзәргә, яңа идеяларда тормышка ашыру кирәк. Һәм просто әйткәндә это нормально. Хөрмәтле дуслар, шоу тамамланды. Мин менә юри генә иллюзия ясаган әйберләрне куга алыйм дигән шул тиклем авыр массаларда авыр һәм бик зур көч таләп иткән әйберләр бит инде булар иллюзия. Үзең дә бүлешеп сөйләп кит әле безгә. Менә каян килә ул шушы образлар? Менә бит инде карасы мөгез формасында, әйме? Ничек син аны менә каян тау идеялар? Ничек итеп эшләргә? Ничек итеп шушы хатык әйберләрне бизәп бетерергә? Каян илһам аласың, каян көч аласың? Ул идеялар инде көндә туып тора. Мин агачка карасам да, мине может кайсы бер чакта мин нормальный кеше дип уйлайлардыр инде, шул хәтле була микәнни. Кеше аңламас әйберләр эшләү минем өчен бик кызык. Мине бары берәр вакыт белән аңлай башларлар дип уйлап өмет итеп калам. Шуңа инде бу образлар һәрберсен мин үземнең частичкамны салып, шуларны инде сызып, ул сызганнарны инде әти тагы да шул каркасларын эшләп, шуларга чәч тутырып, төсүләр биреп, 3D-шны иттереп эшләп, шуннан инде шуларны без июньнән башлаган ик менә инде. Без уйлап утырабыз, 10 айдан артык уже үткән дип инде. Шуңарга авырдыр да, но красота требует жертв диләр инде шуңарга. Әлеге моментта Уфада беренче пастирлар бездә өйрәтмәләр вообще Уфа ягында пастир дигән нәрсә бик юк. Шуның өчен инде без бу пастирларны Уфада күрсәтеп, үзебезнең Изибити командасы белән эшләп көне-төне Изибити гына түгел, авылдагылардан да подключились, барыбыз бергә шундый зур пастир дигән конструкциялар эшләдек инде. Бу инде конструкциялар алар 3000 ел там назад, ана бар бит пирамиданың, Хеопсаның 3000 ел там назад Клеопатраның карасы да, ул пастир дип атала. Аның потому что ул полный, вот ана шуннан ук килгән. Инде әлеге моментта просто безнең кешеләр аларны онытып бара. Шуңа без тагы да возобновить итеп, тагы да инде яңартып, уйлап чыгарып, кешегә яңа форматта чыгарырга булдык. Молодцы. Һәм бу бик көчле, яхшы килеп чыкты. Бик зур уңышларга ирештең син, иллюзия дип әйтсәк тә була. Бүгенге сезнең алган эмоцияларыгыз бу шоудан? Бик мега проект. Эксклюзив. Бик яхшы иллюзиягә уңышлар. Тагында зур площадкалар, зур подиумнар яуларга ясыналар берсә. Тырыш, безонлекле артист. Без аны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Ул супер, просто супер. Иллюзия, ну ты просто супер. Хөрмәтле дуслар, менә ниһаять иллюзиянең шоу программасы тамамланып, инде иллюзия кунакларын һәрберсен кочаклап озатканнан соң, үзе белән менә шушлай тыныч атмосферада яшәргә дә мөмкинчелекләр булды. Иллюзия, без инде Туган тел телеканалын сер тепкән тапшыру сине ихлас күңелдән котлыйбыз. Шундый грандиоз тамашаны үзең уйлап чыгарып, оештырып халыкка бүләк иткәнең өчен сине чынлап та һәрбер номерың, һәрбер образың аша без аңладык, күрдек. Күпме синең анда көчең, чын күңелдән теләк белән башкарылган зур шундый бәягә ия булган эшләрең. Рәхмәт сиңа. Котлыйбыз сине. Рәхмәт, мияргә дә бик. Үзең ничек менә иллюзия бу шоуны шушлай күз алдына китергәнеңме, көчлерәк булыр дип күз алдына китергәнеңме, менә шоу барышында нәрсәләр җитмәде сиңа әле, нәрсә өстендә эшләргә кирәк дигән нәтиҗәләр бәлки эшләгәнсеңдер. Шоу инде минем уйларым буенча бик тә шәп чыкты, чөнки чынлап та ул безнең уйда гына иде, кешегә аны чыгаргандай кеше аңлар микән дип тә уйладык инде, чөнки кеше аңлап та бетермәскә может ул андый шоу показлар бик Уфада булмагач инде. Шуңа инде без яңа формат белән чыгарабыз дип әйткән идек. Шул форматны инде
уйлап бетереп, жеріне жеткіріп, жырлар қушып, подиумнар қойдырып под заказ қазір. Шуны инде бүгін кішелерге жеткірдік. Көп кішелер рахмет етлер менім үшін бек зор бәйе. Зор бәйе инде. Күні түні инде шул 3-4 сағат жоқлап эшләүләр менім инде өзімнің шул команда, Easy Beauty командасы, ол менім, ол икенче менім семьям, менім основной семьям бар, туғаннарым, әтенилерім. Хам инде икенче менім тағы бір шундай ук семья деп әйтәсем килә, чөнки алар мияргә терәк булып тора, чөнки алар минем шундай бүтән идеяларымны әйдә инде Илза, ну давай, вот менә син шулай бара, молодец. Вот шул сүзләр ничектер заряжать итә менә. Аны аңлата алмыйм да мин, ул һәр шул сүзләре мен киләм дә, менә шундай идея, шуны да мен әйтәм, берәү булса икенче әйтер, Илүзә сире кирәкме ул? Шеш, аны кем сатып алсын? Кем эшләй аны? Кемгә кирәк ул? Әйтәсем килә, минем белән шундай ук творческий кешеләр эшләгәнен, чөнки алар да шул минем шул творческий икәнемне аңлап инде, мияргә тагы да терәк булып идеяларын, менә шулай булса дип, без барыбыз бергә җыелып, тагы да ниндидер шул даже подиумнар чыкканнарын уйлаулар, ул менә әлеге командная работада китереп чыгарды бүгенге концертны. Мин шуңарга зур рәхмәтлемен безнең командада бүгенге көндә 62 кеше. Шуңарга һәр берсе үз эшен эшләде, җиренә җиткерде дип әйтәсем килә. Бик рәхмәтлемен шул хәтле кеше җыелган өчен, һәм инде шул хәтле тамаша җыелган өчен, минем өчен бик күңелдә җылылык калды. Кешенең шул хәтле ялмаеп караулары, чәчкәләре минем өчен ул теге көндә була торган хәл түгел, чөнки ул минем беренче показ. Шуңа инде мияргә ниндидер яңа энергия, менә мин аны әле аңлап та бетерелмим үземдә, менә әле минем күңелемдә шул инде безнең бөтен концерт менә шайтырган кебек секундта узып китте. Аллага шөкер, бөтен уйлаган уйлар ашты дип әйтәсем килә. Без инде хәзер бөтен шул концертны тагы бер кат карап чыгып, үзебезнең нюансларыбызны, үзебез генә белгән шул нюансларны җиренә тагы да җиткереп, тагы да модельләр кушып, тагы да зурайтып Алла берсә, чыгырбыз әле дип өметтә калам. Амин дип әйтәсем килә. Шулай командабыз булып, команданы зурайтып, тагы да зур концертлар куярбыз, шоу-показлар эшләрбез әле. Амин дип әйтәсем килә, шуңарга эшләрбез әле. Уфалар аңлай башлар. Уфалар аңлый башлар. Чынлап та дөрес аңламаган кешеләр дә әле бар. Бу син бит инде ташкын кебек килеп кирдең үзеңнең яңалыкларың белән. Чөнки әйтергә кирәк, Илүзә, син төрлесең, менә син салонга барып керәсең, син кояш кебек балкып торасың, шундый җылы, йомшак. Образларыңда син шундый кыю, шундый менә бик тәвәккәл, шундый әзгенә, шундый усал, русча әйткәндә хитрырак образлар китереп чыгарасың. Ничек ул менә шулай булып була ул? Мин инде сәхнә кешесе, ул беренчедән актер дип әйтәсем килә, чөнки чынлап та менә татар халкы аны бик аңлап бетермәйдер инде. Алар өчен теге сәхнәгә чыгып, гел шул бер образда гына ниядер татар халкын шулай итеп күрәләр. Бүтән образларда чынлап та ул татар җырларын да бүтән төрле уйлап та алмайдыр. Аның үзенең основной бар инде, бар. Но аңардан да бүтән направление эшләп буладыр димен. Кеше аңларга тиеш, чөнки бездә яшьләр күп. Яшьләргә дә татар телен онытмас өчен яңа направление эшләп, аларны да татарлар кырына тартырга кирәктер дип уйлыйм инде. Нәрсә эшләйсе килә, шуны эшләсәм, миңа ничектер рәхәт була. Мин шуңардан тагы да ныграк наполняюсь, тулыланам. Миңа шул кирәк. Минем әниләрем дә башта бик аңлап бетермәйдер. Ния син андый? Ния җырларында төрлесе була бит. Мин ния мондый направление? Шәч белән башлаганда да, хәзер инде әниләр дә аңлап тора, менә шул направление минем ул мияргә үземә беренчедән кирәк. Мин шул образларда чыксам, миңа рәхәт, мин кешегә тагы ничектер яңартып нәрсәдер бирәлсәм,
Почему бы и нет? Ния мен шуны бирмейм. Мен, конечно же, сахнага чыгып, тагы да яңа образлар, яңадан яңа уйлар әле бар әле, шуңарга вакыт кирәк. Алла бирсә, барсында җиткерербез. Күрерсез, Алла бирсә. Вакыт кирәк, көч кирәк, сине якыннарыңның сине аңлавы кирәк. Һәм мин әйтергә кирәк, Илюзә, бик күп финанслар кирәк мондай шоуларны оештырырга, бер генә образны уйлап чыгарыр өчен, аны тормышка ашырыр өчен, менә сер булмаса әйт әле, бер образга якынча ничә сум акча китте? Ай, анда әйтсәм хәзер сез нитәсез, нәрсәгә Илюзә син моны эшләйсең микән дип инде нәрсә әйтәсем килә. Финанслар бик күп китте инде, бу бөтен организацияга. Но инде ул уйланган иде инде еллар аңарга, шуңа уйланган уйларны бар ашырасы килә. Бөтен мен әйтәм, җыясың инде, шул Аллага шөкер, безнең үзебезнең Easy Beauty салоныбыз, ул әлеге моментта шундый татарлар белән тулган безнең студиябыз дип әйтәсем килә. Безнең салоныбызда 99 булмаса, 90 точно, но алар барысы да татарлар. Шул үзебезнекеләр, үз кешеләребез, салонның кызлары да һәм инде ак итеп торалар. Һәм инде шул килгән кунаклар дип әйтәбез без. Каждый клиентны без гости дип әйтәбез. Үзегез дә күргәнегез бардыр, безнең Инстаграмда да шулай. Безнең өчен һәр кеше ул кунак. Менә Илюзә, чынлап та син сизәсеңме үзең, синең салоныңа килеп кереп, кешеләр шундый үзләрен матурлап, бизәп, һәм кәефләре дә үзгәреп чыгып китә. Менә һәрберсенең син моны тоясыңмы? Шул һәр кешенең кәефләре үзгәргәч, менә шул елмаеп китүләре минем өчен иң зур бәя дип әйтәсем килә. Мин шуның өчен эшләймен. Шул кешенең тагы мин настроениесен күтәрелсәм, мияргә рәхәтрәк була. Минем основной эшем җыр буламы ул, чәчтәнме, шул барсында җыергамы, показлар күрсәтергәме, менә шул репетициялармы. Беренчедән, сәл дип әйтәләр инде, барсында елмайтырга, барсының да кәефен күтәрү. Илюзә, чынлап та күп финанслар таләп ителгәндер синең шоуың. Әйтергә кирәк, бу шоу әле капландымы, юкмы, үзенең чыгымнарын икенче елга бәлки ясап тормаска дигән фикерләрең дә бардыр. Ничек, менә ул яклап, финанс яклап һаман шул яклап сорау бирәсе килә? Ничек дип әйтәсем килә, финанс яклап япмаса да, менә шул кешенең энергиялары бүгенге. Минем мастерларымның шул елмаюы, һәр модельләремнең шундый настрой белән, настроениялар белән кайтып китүләре, менә әле һәрберсе төрле, безнең модельләр төрле шәһәрләрдән дә даже килделәр, шул менә шул показ өчен. Һәм инде монда бернинди акча турында да сүз бармай диясем килә. Анда прибыль булмаса да, аңарда түгел. Беренчедән минем кешегә шул менә матурлыкка үземнең отношениемне, үземнең карашымны күрсәтәсем килгән. Һәм инде шул шоу әле бу беренче генә, һәм бер нәрсәсенә карамастан, без Алла бирсә тагы да зурайтып, Алла бирсә, икенче елга эшләрбез. Амин дип калабыз. Менә Илюзә әле сөйләшеп утырганда инде сине яраткан, сине хөрмәт иткән, синең иҗатыңны яратып, күзәткән тамашачыларга теләкләреңне әйтеп киттең дисәк тә була. Менә сине әлегесе көндә аңламаган, Instagram чатырларында критика язган тамашачыларга синең нинди әйтер сүзләрең, теләкләрең бар? Мин инде әйтәсем килә, һәр кешенең үз сүзе була инде, аның үз мнениесе була. Шуңа инде мин һәр критикага да укып, аларны аңларга тырышам. Нәрсә әйтәсем килә, чынлап та андай аңламаган кешеләр бардыр инде. Ләкин мин бер нәрсәгә карамастан үземнең юлымны бары бармаячакмын. Һәм инде шул направлениене алгач, мин кешеләрне аңламас образларда булырга может инде, но мин аларны эшләйм, Алла бирсә. Шуңа нәрсә әйтәсем килә шул критик әйткән кешеләргә. Андай аңлап бетермәселәр дә, кеше әзрәк тагы да продвигаться түгел инде, ничектер үзенең идеясын кертергә тиештер дип уйлыйм инде мин, чөнки почему бы и нет? Вот шуңарга карый торсыннар, критиковать та торсыннар, без эшләй торайык шул.
Мин сезне барыгызны да яратам. Критиковать әйтсәләр дә, мин һәр сүзегезгә, минем өчен һәр кешенең мнениесе бик күңелгә якын ята. Шуңа инде әйтәсем килә барыгызны да нинди сүзләрегезгә карамаса да яратканнар да барыгызга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүгенге шоу өчен, бүгенге атмосфера өчен, бүгенге модельләр, мастерлар, эшләгән кешеләр киләсе очрашканга тиклем бу әле безнең башлана гына дип әйтәсем килә. Чөнки идеялар туып тора, без аны эшләп торабыз. Туган тел телеканалына да зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм чөнки минем бөтен җырларым, шул безнең бөтен образларым Туган тел телеканалы аша да сезнең экраннарга барып җитә. Шуңа зур рәхмәт Туган тел телеканалы Азат абый Галинуровичка, Туган тел телеканалына зур рәхмәт. Татар эстрадасына кыю һәм тәвәккәл адымнары, яңа образлары, креатив җырлары белән килеп кергән Илүзәгә, Изига без Туган тел телеканалының сертификат тапшыруы киләчәк иҗади тормышында зур уңышлар, яңа үрләр, тамашачылар сөюе телибез. Туган тел телеканалының сертификат тапшыруы мин Роза Хайруллина сезнең белән киләсе очрашуларга тиклем сау булашам дусларым. Тормышның һәр мизгеленнән ям табып, бер-берегезгә җылы сүзләрне жәлләмичә, бер-берегезнең кадерләрен белеп, матур итеп яшәргә язсын сезгә дусларым. Киләсе очрашларга тиклем сау булашам. Пока-пока.